Шүп тияп ұзату станциясы деп әйтмәссіңдә бар жердә чисталык, ниндидер сосы исенең әсәре дә юк. Машиналар монда колдыкларны сентябрь аенда ташый башлаячак. Шул рәвешле шүп реформасын тормышка ашыруга тагын бер зур адым ясалды. Все машины заезжают сюда, все мусоровозы. Бу станция Мамадыш районы халкына хезмәт күрсәтәчәк. Биредә 28 авыл җирлегендә 40 мең кеше яши. Ел сайын бер кешегә 400 килограмм колдык туры килә. Мамадыш районында җыелган барлык шүпне элек нәкъ менә бу полигонга китергәннәр. Әмма 2015 елда монда урын бетә һәм шул вакыттан алып шүп машиналарына Алабугага йөрергә туры килә. Ә бу 100 чакрым юл дигән сүз. Узын юлны көн сайын 10 машина узган. Хәзер исә алар шүп тияп озату станциясына кадәр генә барачак. Монда аларның авырлыкларын үлчәү өчен махсус эстакада урнаштырылган. Колдыкларны 2 зур контейнерга төягәнче башта махсус җайланма ваклыячак. Соңыннан бер зур йөк машинасы шул ук Алабуга полигонына юл тотачак. Строительство этой мусороперегрузочной станции позволит скорректировать. Бу шүп тияп озату станциясе бик кирәк иде. Беренчедән без транспорт ягулыкка киткән акчаны янга калдырачакбыз. Шул ук вакытта Мамадышта шүп җыю маршрутларын да җайга сала алачакбыз. Алабугага кадәр бер генә зур йөк машинасы йөриячәк, димәк, калганнары авыл җирлекләреннән шүпне ешрак җыячак. Станция эшли башлау белән Мамадыш урамнары да чистарачак. Элек колдыкларны авыллардан атнага 2 тапкыр җыйсалар. Хәзер шүп ташучылар 4 тапкыр киләчәк. Бу иң ерак авыл җирлекләренә дә кагыла. Безнең инде шүпне кая гына анда атмыйлар иде. 20дән артык безнең төрле несанкционный свалкалар безнең булды. Чокырларга, менә без алар белән көрәшә идек, штрафовать тәдригаларны, протоколлар төзеп. Менә бу станция безгә бик тә мөһим, бик тә кирәк иде дип әйтер идем. Бу менә беренчеләрдән булып безнең республикада безнең шәһәрдә төзелде. Шүп тияп озату станцияләренең төп бурычы транспорт чыгымнарын киметү хисабына тарифларны арттырмау. Әмма бер станция сизелерлек үзгәреш бирмәс дип фаразлый тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе. Одна станция, как видите, такая достаточно не очень большая. Бу станция артык зур түгел, бер генә шәһәргә исәпләнгән. Шуңа тарифларда да сизелерлек үзгәрешләр әлегә булмас дип уйлыйм. Станциягә каралган акчалар ел башында ук билгеләнгән тарифларны исәпкә алып салынды. Шулай итеп, Гринта үзенең бурычларын үти. Были заложены в текущем году в рамках действующего тарифа. Әмма Татарстан бер станция белән генә шикләнмәячәк. Көнчыгыш зонаның төбәк операторы ел ахырына кадәр тагын эшне төзи. Актанышта, Әгерҗедә, Нурлатта. Әлегә станцияләрдә җыелган шүпчәрне муниципаль полигоннарда бушатачаклар. Бу эш тәртибе Алабуга һәм Лениногорск районнарында шүп айыру комплексларын төзегәнче сакланачак. Соңрак Татарстанның көнчыгыш зонасындагы колдыкларны тулысынча шунда эшкәртергә планлаштыралар. Мамадыштан Алия Хәйретдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.